Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк-көн чыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Сәлимҗанова. Бүгенге программада Шиста җиңү Әлмәт санитар-экологик 2 айлык алдынгылары сафында 7нче тапкыр җиңү нинди тырышлык белән яуланды. Романтика һәм эчке эшләр органнарында хезмәт итү студентларга хукук сакчылары эшчәнлеге турында сөйләделәр. Кандидатларга нинди таләпләр куела һәм эчке эшләр министрлыгы бүлегендә нәрсәгә өйрәтәләр. Пунктуация һәм орфография. Югары сыйныф укучылары рус теле буенча белемнәрен тикшерә. Зәй укучылары имтиханны ничек тапшырды? Әлмәт районы Эко-Йоз 2022 бәйгесенең үз категориясендә җиңүчесе булып танылды. Министрлар кабинетында узган республика киңәшмәсендә санитар-экологик 2 айлыкка йомык ясалды. Конкурс 3 категориядә үткәрелә. Әлмәт инде 7нче ел рәттән үзәк шәһәр статусы булган муниципаль районнар номинациясендә иң яхшысы булып таныла. Калган 2 категориядә Казан һәм Апас районы җиңү яулаган. 2 айлык вакытында Әлмәт районында 2 өмә үткәрелде. Аларда мәктәпләр, идарәче компанияләр, ТОС һәм шәһәр предприятиеләре катнашты. Территорияләрне җыештырырга барлыгы 170 мең кеше чыкты. Чыгарылган чүп күләме 3,4 мең кубометр тәшкил иткән. Бөгелмәдә бер төн эчендә җинаятьче 2 машинаны урлап китәргә омтылган. Хукук сакчылары җинаять кылуда шикләнү өчен тоткарлаган. Җирүр частенә җирле ират мөрәҗәгать итә. Ул төнлә йорт ишеге алдыннан 6нчы модельле ВАЗ машинасы югалуын сөйли. Ират автомобильне бикләмичә калдырган. Иртән якын тирәдәге эзләнүләрдән соң зыян күрүче үз транспорт чарасын табам. Аның аккумуляторы салынган булып чыга. Шул ук көнне полициягә шундый гариза килә. 38 яшьлек бөгелмәле кемнеңдер аның акасын урларга омтылуын, соңрак салонга ут төртүен хәбәр итә. Хукук сакчылары җикләнү өчен тоткарлый. Ул бер кайда да эшләмәүче 22 яшьлек егет булып чыга. Аңа авылга әбисе янына кайтырга кирәк булган икән. Башта этеп беренче машинаны алып китеп карый. Аннары аканы күреп ала, тик аны да кабыза алмый. Ул чакта егет җинаять эзен яшерергә була һәм автомобиль салонына ут төртә. Җинаять эшләре кузгатылган, тикшерү үткәрелә. Тиздән Баулы районы хуҗалыклары терлек азыгы әзерләүгә керешәчәк. Ел саен эшләр башланыр алдыннан махсус комиссия урып-җыю техникасын тикшерә һәм кабул итә. Тотырыксыз һава шартлары сәбәпле язгы чәчү озакка сузылды. Шуңа да карамастан, күп хуҗалыклар терлек азыгы җыю техникасын вакытында әзерләргә өлгерә. Дәүләт техник күзәтчелек идарәсе, Россельхоз үзәк, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе вәкилләре составындагы комиссия район хуҗалыкларында булган азык әзерләү техникасын карады. Без менә үзебезнең специалистлар белән тоже предварительно карарга чыктык. Безнең 20 единица кормоуборочный комбайннар бар, 43 единица печән чабу агрегатлары, 18 единица печән тырмалау, әйләндерү агрегатлары бар. Техник тикшерүне комиссия Мигнуллин крестьян фермерлык хуҗалыгының машина трактор паркыннан башлады. Комиссия әгъзалары сүзләренчә, биредә техника яхшы торышта һәм урып-җыю сезонына әзер. Район хуҗалыкларында силос-синаш чокырларын тәртипкә китерү буенча да эш алып барыла, чистарту, дезинфекция үткәрелә. Бәкер крестьян фермерлык хуҗалыгында азык җыю техникасы паркы да тулысынча әзер. Техниканың зурысы һәм кечесе, яңасы һәм элеккеләре башта системаларның төзеклегенә тикшерү уза. Тикшерү нәтиҗәләре буенча дәүләт техник күзәтчелек идарәсе инспекторы тарафыннан һәр бер әмлек техника махсус таныклык ала. Кисәтүләр булганда хилафлык өчен актлар төзеләчәк. Бөтен ил буенча чыгарылыш укучылары рус теленнән мәҗбүри имтихан тапшырды. Зәйдә БДИ ничек узам, Адилә Бурханова дәвам итә. Районыбызның чыгарылыш сыйныф укучылары бүген рус теленнән бердәм дәүләт имтиханын тапшыралар. Алар менә шушы рамка аша үтеп, билгеләнгән кабинетларга узалар һәм тиешле биремнәрне 3 сәгать 30 минут эчендә эшләргә тиешләр. Зәйнең 146-11 сыйныф укучысы рус теленнән имтихан тапшырды. Ел саен 6нчы мәктәп бердәм дәүләт имтиханы тапшыру пункты буларак әзерләнә. Имтихан сәгате җиткәнне укучылар мәктәп ишек алдында көтә. Күбесенең йөзендә борчылу. Бүген мин рус теленнән имтиханны бирергә уйлыйм. Яхшы балаларга бирүемне ирешергә тырышачакмын. Әмма мин бик куркам һәм каушаланам. Татар гимназиясе укучысы Исламия Гәрәева өчен бу беренче дәүләт имтиханы алды, аны тагын 2 сынау көтә. Мин тагын математика һәм информатиканы экзамен бирәчәкмен. Дулкынлану хисе бүген барлыкка килде. Бүгенгә кадәр юк иде ул. Барлык экзаменнарны әйбәт кенә уңышлы гына биреп чыгып, Казан шәһәренә укырга керергә телим.
Металл эзләүче рама аша үтеп укучыларга паспорт, ручка, су һәм шоколад кына алып керергә рөхсәт ителә. Кабинетларда имтихан тапшыручыларның исемлекләрен кабат тикшереп, һәр кайсына алдан билгеләнгән урыннарны күрсәтәләр. ЕГЭ у нас уже проходит много лет. Бердәм дәүләт имтиханы ел саен безнең мәктәп базасында уздырыла. Сынауларга укучыларны тикшереп кертәбез. Алар сәгать 9-га килә башлады, ә сәгать 10-да имтихан башланачак. Барысы да яхшы бара, кимчелекләр күзәтелми, ди Ирина Ильина. Рус теленнән имтихан 3 сәгать 30 минут дәвам итәчәк. Эш 2 өлештән тора, укучыларга иншада язарга кирәк булачак. Рус теленнән бердәм дәүләт имтиханы математика кебек мәҗбүри сынаулардан санала. Аның нәтиҗәсе мәктәп аттестаты алу һәм теләсә кайсы югары уку йортына укырга керү өчен кирәк. Россиянең 14 сәнәгать предприятиесеннән 40-ка якын яшь белгеч күңелгә ятышлы һөнәрләрен сайлауларын раслый һәм аларны ничек камилләштерүләрен күрсәтә. Конкурс Әлмәтнең Римера Ална заводы мәйданчыгында оештырылды. Катнашучылар нинди сынаулар үтте? Һөнәре буенча иң яхшы конкурсы машина төзелеше хезмәткәрләренең һөнәри осталыгын һәм абруен күтәрү өчен үткәрелә. Бәйгедә Россия Федерациясенең 5 төбәгеннән 39 катнашучы көч сынашты. Барлыгы 7 номинация. Иң яхшы токер исеме өчен 5 катнашучы көрәшә. Программа белән идарә итү станоклары операторы белгечлеге Россия хөкүмәте һәм хезмәт министрлыгы мәгълүматлары буенча иң кирәкле 50 һөнәр арасына кертелгән. Бу номинациядә конкурс биреме станок артында 4 сәгать эшләү иде. Алексей Дудаладов иң яхшы мастер номинациясендә узган ел беренче урын алган. Быел исә эксперт буларак катнаша. Аның сүзләренчә, шактый катлаулы бирем быел электромонтерларга эләккән. Аларга иртәнге 9-дан кичке 6-7-ләргә кадәр электр җиһазларын җыярга туры килгән. Шулай ук катнашучылар һәм барлык теләүчеләр өчен хезмәткәрләр студентларны өйрәтә торган виртуаль чынбарлык тренажерларында мастер-класс үткәрделәр. Махсус күзлек киеп, кеше виртуаль җитештерүгә эләгә. Тавыш һәм күрсәтмәләр ярдәмендә белем ала. Имтихан режимында мондый ярдәмләр кулланылмый. Бәйгенең 4 номинациясендә Әлмәт эшчеләре җиңде. Иң яхшы токер Айдар Ашрапов, электромонтер Рөстәм Валиәхмәтов, станок операторы Айрат Галимов һәм яшьләр белән эшләү буенча иң яхшы белгеч Павел Смолькин булды. Иң яхшы инженер-технолог исеменә Бөгелмәдән Владислав Коновалов лаек. Эртеп ябыштыручылар арасында беренчелекне Казаннан Илнур Вафин яулады. Йошкарладан Евгений Попов иң яхшы мастер булып танылды. Аларны хезмәте куркыныч та катлаулы да, ләкин шул ук вакытта кызыклы да. Ичке эшләр министрлыгының Әлмәт бүлегендә студентларга хукук сагында хезмәт итү турында сөйләделәр һәм эш урыннары тәкъдим иттеләр. Рядовой сержант, офицер составы барлыгы 45 вакансия бар. Очрашуда безнең иҗат төркемендә булып кайтты. А вот в Казанском юридическом университете там девушки, получается, не могут уже. Все без разницы, да, у нас и девушки учатся, и парни учатся. Берәүләр полиция музей экспонатларын карап йөргән арада, икенчеләр хәлне үз кулларына алырга һәм мәгълүмат тупларга карар кылган. Егетләрме, кызлармы, югары яки урта һөнәри уку йортларын тәмамлаганнармы, мөһим түгел. Ичке эшләр министрлыгының җирле бүлегендә әйтүләренчә, урын һәркемгә табылачак. Роман Хирсановның теләге гади һәм аңлаешлы. Хукук сагына хезмәт итсәм, бары тик ОМОНны сайлаячакмын ди егет. Ул булачак хезмәткә алдан ук әзерләнә башлаган. 4 яшеннән дзюдо белән шөгыльләнә. Хәзер Романга 17 яшь һәм ул Әлмәт һөнәри көллиятендә белем ала. Ул булачак пешекче кондитер. Аңа һәм башка студентларга гамәлдәге хезмәткәрләр һәм ветераннар полициядә эшләүнең еш кына романтикадан мәхрүм ителүен аңлатырга тырыштылар. Гадәттә аларны көндәлек эшләр көтәчәк. Органнарда эшләү өчен егетләргә армиядә хезмәт итәргә туры килсә, кызларга исә югары белем алу мөһим. Киләчәктә кызлар тикшерүче була ала, ләкин мәсәлән участковый вазифасында эшли алмаячаклар. Очрашуга 2 урта махсус уку йорты, һөнәри көллият һәм сәүдә техникумы студентлары барлыгы 220 кеше килде. Быелгы уку елында мондый экскурсияләрдә шәһәрнең барлык уку йортлары укучылар да кунак булган. ЮВТ-24 в родном краю родные люди дип исемләнгән яңа проект башлап җибәрә. Телевизион тапшырулар циклы Татарстанның көньяк көнчыгышындагы төрле халыкларның тормышы, мәдәнияте һәм гореф-гадәтләре турында сөйләячәк. Беренче чыгарылышта иҗат төркеме яңа кәшердә кунак булды. Тапшыруның авторы Екатерина Машинцева Сөмбел һәм Ахирәтләр фольклор коллективлары тарихын сөйләячәк. Татар милли киемнәрен киеп карап, кашыкларда уйнап күрсәтәчәк. Да, стучится. Программа Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләреннән соң эфирга чыгачак. Озанкай районында шахмат спортын актив үстерәләр. Беренче чиратта ул балалар арасында киң таралган. Чираттагы турнир ничек узды һәм кем җиңү яулады? Шахмат тактасы каршында 1-4 сыйныф укучылары. Яшь булуларына карамастан катнашучылар үзләрен бик ышанычлы тотты һәм уен барышында югалып калмадылар. Яни спортчылар югары дәрәҗәле тәҗрибәләрен һәм җиңүгә омтылышларын күрсәтте.
Тренерлар Эльвира Гыйзатуллин һәм Илмир Шайдуллин шәкертләрен зур горурлык белән күзәтә һәм яңа уку елы башлану белән рәсми рәвештә разрядлар бирүне башларга планлаштыра. Кызлар арасында Мария Лобанова җиңде, Алина Бикметова көмеш медаль алды, Дамира Собирҗанова 3нче урынны яулады. Малайлар арасында Самир Нагыймов алтын медальгә лаек булды, 2нче урында Кәрим Нигматов, иң-иңнәр эшлеген Радель Зарипов йомгаклады. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән телекомпаниянең рәсми сайтында таныша аласыз. Без һәр социаль челтәрдә хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар кабат очрашканга кадәр исән-имин булыгыз.